Йыратызашы шмайялынан. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне, тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыруын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу башқұрт әдәбияты классигі Мостай Кәримнің тормыш һәм ижад юлы. Әдәбият мәйданындағы урыны һәм әдипнең чырлар ашада актуальлыгын юғалтмаған әсәрләре хакында. Мостай Кәрим 1919 елның 20 октябрендә Башкортстанның Шишмә районы Келәш авылында дөньяга килгән. Ул социалистик хезмәт герое, РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның халык шагыйре Салават Юлаев премиясе лауреаты. Мостай Кәрим 1930 елларда ук яза башлый. 1938 елда отряд кузгалды дигән беренче шигырь җыентыгы нәшер ителә. 1941 елда язгы тавышлар дигән шигырь китабы дөнья күрә. Ул барысы 100дән артык шигырь һәм проза китаплары, 10ннан артык пьеса җыентыклары авторы. Оның әсәрләре дөнья кыйммәтләре үзгәргәч тә үз актуальлыгын югалтмый. Олардағы тирән тормыш фәлсәфәсе замана укучыларына да аңлаешлы, кызыклы булып кала бирә. Авторның әсәрләре бүгенге көндә дә төрле телләргә тәрҗемә ителүдән туктамый. Ул киң кырлы иҗатчы, чын мәгънәсендә халыкчан әдип. Мостай Кәрим әсәрләренең жанр төрлелеге аның талантының бай мөмкинлекләрен раслый. Фикер иясе буларак ул әсәрләрендә җитди әхлакый иҗтимагый проблемаларны күтәрә. Ирония һәм зирәклек белән кеше идеалларының нинди булуын укучыларына күрсәтеп бирә. Иң мөһиме, авторның барлык әсәрләрен берләштерә торган алтын баганасы кешеләргә игелек кылу һәм яхшы киләчәккә ышаныч, өмет уяту. Язучы буларак укучыларына ул яхшылыкның һәр вакыт истен чыгуын төшендерә, өмет һәм ышаныч уятырга омтыла. Заманында башкорт язучыларының әсәрләрен татар теленә күчереп Татарстанда, татар каләм әһелләренекен Башкортстанда бастыру традициясе була. Шуңадырмы Мостай Кәримнең кайсы милләт вәкиле булуы турында еш кына бәхәсләр чыккан. Ә ул үзе исә минем кайсы милләттән булуымны иҗатымнан эзләгез дип җавап бирә торган була. Тарихи яктан минем халкыма ике кыйтга, Европа һәм Азия чигендә гомер сүрү насыйп булды. Бу кыйтгалар тоташкан җир генә түгел, ике мәдәният, ике тәкъдир, Европа һәм Азия язмышлары чигендә. Мин халкымның поэзиясе, шәрык шигъриятенең нурлы төсләрен, исерткеч хушисын, ылпат зирәклеге, кырыс тормыш хакыйкате, революцион яңгырашы, көнбатыш шигъриятенең актив зиһенен үзенә алу турында хыялланам, дип яза Мостай Кәрим үзенең бер китабына көреш сүзендә. 20 октябрь көнне әдәбият сөючеләр, киң җәмәгатьчелек һәм бар әдәби дөнья башкорт шагыйре, бөек әдип Мостай Кәримнең туган көнен билгеләп уза. Быел аның тууына 103 ел. Мостай Кәрим одинаково дорог и для башкир, и для татар. Яратабыз, хөрмәт итәбез Мостай аганы. Яратабыз, хөрмәт итәбез, баш иябез аның зур батырлыгы өчен. Яу кырында гына түгел, халыкларны берләштерү, якынайту өчен, зур бердәм илебезне төзү өчен. Бу бүгенге көндә дә бик кирәкле гамәлләр, кызганычка каршы, бәлки безгә бүген Мостай Кәримнәр җитмидер дә безнең арабызда. Бәлки шундый язучыларыбыз, шагыйрьләребез булса, бүгенге тормышыбыз аңлаешлырак, төзегрәк, тынычрак булыр иде. Казанның үзәгендә Мостай Кәримгә багышланган бик матур сквер һәм һәйкәле дә бар. Үзенчәлекле эш дияргә кирәк. Бирдә аның әсәрләре персонажлары да урын алган. Мостай Кәрим дигәндә без күз алдына китерәбез Улпат шагыйрьне, фронтовик шагыйрьне. Һәм аннары менә балачактан бит инде укып үстегәнең узын узак балачак дигән повестен. Мин аны менә бу повесты ашагына да шагыйрь дип әйтәм. Чын шагыйрь теле белән прозаны язып каралы син. Шул хәтле безнең менә бу татар башкортның телен белеп име. Шуны күрсәтә белү, ул бик зур шагыйрьләрдән генә була торган хәл. Инде мин менә язучылар берлегендә эшли башлагач, Мостай Кәримнең иҗаты белән дә, гомумән аның мирасын саклау мәсьәләләре белән дә, гомумән мирас журналында эшләгәндә дә аның хикәяләрен бик күп чыгардык без. Җырлап торган, мәгънәле, фәлсәфи әсәрләр. Инде менә бу
Уфаларда менә йөрәк үзе дип атала, Мостай Кәримнең 100 еллыгына багышланган чараларда катнашкан идек. Гаҗәеп халык аның иҗатын яратып кабул итә. Татарда, башкортта. Мостай Кәримнең әсәрләре дөнья кыйммәтләре үзгәргәч тә үз актуальлыгын югалтмый. Тормышның тирән фәлсәфәсе замана укучыларына аңлаешлы да, кызыклы да булып кала бирә. Бүген Мостай Кәримгә 103 ел ошо сарага арналган байрам кисә. Уның һәйкәл янында, Казан каласында Татарстан башкортлары курултайы, Урман арты мәдәният үзәге оешмасы һәм халыклар дуслыгы йорты менән, ассамблея, халыклар дуслыгы ассамблея менән бергә күмәкләшеп ошо байрамны без уздырабыз. Бөтә Казан каласы кешеләре монда йылган, без йырлар йырлыйбыз, шигырьләр яңгырай Мостай агайның һәм безнең йөрәкләребездә бүген байрам. Ысынлап ошондый мөмкинчелек уның һәйкәл янында матур итеп байрам итәргә зур рәхмәт ошо һәйкәлне куючылар өчен һәм киләчәктә дә без омтылабыз ошо байрамнар дәвам итәр. Мен 1941 елда югары белем алгач Мостай Кәрим Ярмәкәйгә укытучы булып китәргә тиеш була. Әмма Бөек Ватан сугышы башлана. Яшь язучы Кызыл армия сафларына алынып, Муром элемтә училищесына җибәрелә. 1942 елның маенда кече лейтенант 14-нче мото укчылар бригадасына элемтә башлыгы итеп билгеләнә. 1942 елның августында авыр яралана. Ярты елга якын госпитальләрдә дәвалана. Терелеп яу кырына кире кайтканнан соң фронт газетасы хәбәрчесе буларак алга сызыкка озатыла. 1944 елның августында өлкән лейтенант Кәримов 2-нче дәрәҗә Ватан сугышы ордены белән бүләкләнә. Мостай Кәримне иҗатта да, шәхси тормышта да бик бәхетле кеше дип атап буладыр мөгаен. Ул Бөек Ватан сугышы карасатында авыр яраланып та үлем тырнагыннан котылып кала. Тормышның шактый кырыс сынауларын да егетләрчә горур җиңеп чыга. Әмма сугыш афәтләрен күргән башка фронтовиклар кебек үк язучы бәрелешләр турында бик аз сөйли. Мостай Кәрим шигъриятта Салават Юлаев, Муса Җәлил юлларынан йөреп, халык азатлыгы өчен барган яуда каләм дә, корал да тотып катнашкан кеше, солдат, шагыйрь дип язган аның турында Татарстанның халык шагыйре Илдар Юзеев. Иҗатта да, тормышта да Мостай Кәрим үткен сүзле, һәр нәрсәгә үз карашы булган горур шәхес. Әмма якыннары белдергәнчә, ул нинди генә дан шөһрәткә ирешсә дә гади кеше булып калган. Үз иҗатының халыкка барып җитүен даими кайгыртып торган. Төрле очрашулар, иҗади кичәләргә еш йөргән, төрки халыклар белән очрашкан, җәмәгать эшләрендә дә актив катнашырга җай тапкан, СССР Югары Советында депутат булып торган. Бүгенге көндә Башкортстанда Мостай Кәрим фонды актив эшли. Әлеге фонд 2013 елда язучының улы Илгиз, кызы Әлфия һәм оныгы Тимербулат Кәримовлар тарафыннан гамәлгә куелган. Фондның төп бурычы башкорт теле һәм әдәбиятына ярдәм итү. Фонд эшчәнлеге халык әдибе һәм аның замандашлары Рәсүл Гамзатов, Шыңгыз Айтматов, Кайсын Кулиев һәм башка язучылар иҗаты белән дә таныштыруга юнәлтелгән. Мостай ага Кәримнең иҗатына зур хөрмәт хиссе белән карап, аны искә алу кичәсенә тел белгечләре, язучы шагыйрьләр генә түгел, әдәбият сөючеләр дә килгән иде. Миңа Мостай Кәрим турында сөйләү бераз авыррак та. Ул минем әткәм белән бер елда туган. Мин Мостай Кәримнең шигырьләрен ятлап, укып үстем. Маңа минем әтинең дә ярдәме тигән иде. Чөнки минем әти сугышта бик каты яраланып кайтты һәм 1967 елда сугыш яраларыннан вафат булды. Әтиемнең истәлегенә Мостай Кәримнең 2 шигырен сөйләмәкче булам. Бер шигырем ул 3нче көн тоташ кар ява. Икенчесе
билгісіз солдат. Менә хәзерге 2 шигырем минем вакытыннан элек вафат булган, сугыш яллан булган әтиемнең рухына мәдхия булып багышлыйм. Мостай Кәримнең үзендә фронтовик булуы Әнвәр аганың күңелендә шундый хис кичерешләр уяткан күрәсең. Шул исәптән аның иҗаты телебез өчен янып киеп йөрүчеләргә дә бик якын. Мостай Кәрим ул тагы безнең телне саклау юлында бер юл. Чөнки безнең телебез битеп бара бит. Менә мин һаман шул юлда йөреп мәкаләләр язам. Һәм менә Мостай Кәримнең шигырьләре белән дә таныштым. Менә яңа гына тел булганда гына халык яшәр дигән мәкалә яздым. Менә шуны җиткерәсем килә. Яшьләргә телебезне сакласак, без яшәрбез. Әгәр безнең телебез булмаса, Ушинский әйткән, нет языка, нет народа дигән. Әгәр телебез булмаса, без милләт була алмыйбыз. Милләт булып бетәбез без. Шуңа күрә ул вакытта Тукай да кирәкми, Кулгали да кирәкми, Мостай Кәрим да кирәкми, беркем дә кирәкми. Чөнки аларны укый алмаячаклар. Мостай Кәримне еш кына таш өстендә гөлләр үстергән шагыйрь дип атыйлар. Киң кырлы иҗатчы, чын мәгънәсендә халыкчан әдип ул. Без Башкорт дәүләт университетында укыганда, Казан университетында шулай ук өйрәнә идек иҗатларын 20-нче гасыр шагыйрьләренең. Шул рәттә Мәҗит Гафури, Шейхзада Бабич, Мостай Кәрим, булар бөтенесе безнең өчен әһәмиятле булды. Без татарчада, башкортчада укыдык аларның иҗатын һәм аларның иҗаты ул бөтен төрки дөньяның айрым матур бизәкләре кебек. Biz аларны бергә кабул итәбез, айырмыйча. Төрки дөнья хәзер глобализация заманында берләшә. Шуңа күрә без якыная барабыз и мин уйлыйм, киләчәк заманында да бүгенге бәйрәм дәвам итәр әле. Атаклы әдип Мостай Кәримнең әсәрләре кино караган кебек укыла. Үтемле фәлсәфә, милләт йолалары, шәхес кичерешләре үтә дә затлы, аңлаешлы тел белән тасвирлап бирелә. Башкортстан табигатының мәхәббәт таулары, урман сулары, авыл халкы, аларның яшәү рәвеше күз алдына килеп баса. Шуңа күрәдерме, авторның драмалары төрле милләт театр сәхнәләрендә бүген дә популярлыгын җуймый. Мостай Кәрим иҗатына кино сәнгате аша килүчеләр дә әдипнең мирасын яхшы беләләр. Язучы үзе исән чакта ук инде тулы метражлы фильмнар төшерелгән. Тик автор ул картиналардан канәгать булмаган, аны гаять таләпчән иҗатчы буларак хәтерлиләр. Ай тотылган төндә фильмын шомлы, караңгы килеп чыккан дип әйтә торган булган. Әсәр жанры ягыннан трагедия булса да, алай ук тыксы түгел, ди авторның дәвамчылары. Чыннан да, Мостай Кәримнең трагедияләрендә дә һәр вакыт ниндидер өмет чаткысы үзен сиздереп уза. Мостай аганың әсәрләренә нигезләнгән кинолар шактый. Мәсәлән, башкорт кинорежиссеры Айнур Әскәров төшергән «Отряд Таганок» фильмы самими бер җылылык белән тудырылган. Режиссер үзе әйткәнчә, Мостай Кәримнең барлык әсәрләре диярлек экранга чыгарлык. Сүз дә юк, бөек кешенең әсәрләренә фильм төшерү ул һәр вакыт җаваплылык таләп итә. Россия экраннарында зур уңыш белән барган безнең өйнең яме әсәре буенча режиссер Александр Галибин төшергән «Сестренка» фильмында аерып әйтергә кирәктер. Ул җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итте, төрле фикерләр уятты. Фильмда бәләкәй Җәмилнең олы йөрәге, гади бер башкорт авылында яшәүче кешеләрнең рухи матурлыгы тасвирлана.
Мостай Кәримнең шигырьләренә күп кенә җырлар да иҗат ителгән. Драматург буларак әйткәнебезчә, әдәбиятта ул аерым урын биләп тора. Аның драмалары буенча куелган спектакльләргә тамашачы махсус йөри. Шул ук Ай тотылган төндә драмасы, мәсәлән, төрле телләрдә 150дән артык театр сәхнәсендә куелган. Режиссерларның аның әсәрләренә еш мөрәҗәгать итүенең сәбәбе әлеге дә баягы халыкчан әдип булуындадыр. Авторның озын-озак балачак автобиографик повестен белмәгән, оннан тәэсирләнмәгән кеше бар микән? Мостай Кәримнең улы Илгиз Кәримов аны русчага тәрҗемә иткән. Биредә автор балачак вакыйгаларын тасвирлый. Әлеге әсәр 2004 елда кино итеп төшерелде. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театры репертуарында исә ул аерым урын били. Мостай Кәримнең әсәрләре башкорт һәм татар театрларында бүгенгәчә куела. Шуларның берсе озын-озак балачак әсәре. Мостай Кәримнең озын-озак балачак әсәре без укыган елларда әдәбият китабында бар иде ул. Һәм ул анда тоташ түгел, чөнки бу әсәр бит инде калын, зур күләмдә, анда өзекләр иде. Һәм мин шул өзекләрне укыдым да, бу әсәр миңа шул кадәр ошады, минем аны шул кадәр башыннан ахырына кадәр укыйсым килде. Һәм мәктәп елларында 8-9 сыйныфлар булгандыр инде, мин ул әсәрне укып чыктым. Һәм кем уйлаган? Берничә ел үткәннән соң шушы әсәр безнең театрда куелыр дип. Һәм дә инде менә без шушы озын-озак балачак әсәрен шулай ук инсценировка ясап, без аны сәхнәләштердек. Һәм миңа калса ул бик әйбәт килеп чыкты, бик уңышлы килеп чыкты. Без аны рәхәтләнеп уйныйбыз, сагынып көтеп алабыз. Мостай Кәримнең бит аның үзенең ниндидер халыкчанлылыгы бар. Ул гади халыкка якын итеп яза белә. Гади халыкның бөтен күңелен актарып ачып сала ала ул үзенең шушы әсәрләрендә. Һәм шуңа күрә дә бу әсәрләр мөгаен халыкка якындыр. Альбина ханым әлеге спектакльдә ак йолдыз ролен башкара. Ул беренче чиратта ул хатын-кыз. Һәм ул үлеп гашыйк булган хатын-кыз. Һәм аның шушы кыю адымы, ул бит инде кияүгә чыгып килә, авылга кияүгә чыга, яратмаган кешесенә кияүгә чыга. Бары тик менә аның үзенең яраткан кешесе дә мәрәхим шушы авылныкы була, ләкин ул өйләнгән була. Һәм аның янында аңа якын булыр өчен ул үзен шулай корбан итеп, яратмаган кешегә кияүгә чыгып килә. Һәм шушы ак йолдыз ул хатын-кыз булуына карамастан, ул бик кыю, ул бик сабыр хылыклы. Һәм ул шул ук вакытта үзенең хисләреннән уялмаган, курыкмаган. Һәм менә шушы хисләрен ул гомеренең соңгы көннәренә кадәр йөрәгендә саклап, тугры калып, менә шулай ниндидер бер олы йөрәкле хатын-кызны гәүдәләндерә менә бу образ. Әсәрдә кызыклы режиссер алымы да бар. Мостай Кәрим үзе дә спектакльдә катнаша. Менә бу безнең Мостай ага Кәрим. Мостай Кәрим ул безнең озын-озак балачак спектаклендә, спектакльнең башыннан ахырына кадәр безнең белән уйный. Автор буларак Мостай Кәримне безнең спектакльдә уйный төп геройны Булат Гатауллин. Һәм менә ул аны спектакль дәврендә, шулай ул безнең белән барлык хис-тойгыларын кичереп безнең белән яши. Без аны бик яратабыз, шулай кадерләп кенә саклыйбыз. Альбина ханым озын-озак балачакны һәркем күрергә тиешле әсәр буларак бәяли. Аның фикеренә колак салып, сез дә барып күрегез. Күренекле шагыйрь, язучы, драматург, җәмәгать эшлеклесе һәм мәгърифәтче Мостай Кәримнең иҗаты чыннан да киң кырлы. Ул тынычлык, игелек һәм гаделлек идеалларына, күп милләтле ватаныбыз бердәмлегенә дан җырлаган иҗатчы. Шуңа да әдипнең әсәрләре әле күп еллар үзенең актуальлеген, әдәби кыйммәтен югалтмас. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген башкорт әдәбияты классигы Мостай Кәримнең тормыш һәм иҗат юлы, әдәбият мәйданындагы урыны һәм әдипнең чырлар аша да актуальлеген югалтмаган әсәрләре хакында сөйләштек.
Сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыуын қарадығыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Йыратызлар шешмәйялымын. Муза, иркан. Чаваш челги бурчухне тынче путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.